Чираттагы хәдис Кала Шурайх ибн Губайд. Шурайх ибн Губайд хәбәр итә, Марада Сәүбән би Хамс. Сәүбән пәйгамбәребезнең сәхабәсе бер вакыт Хамс дигән җирлектә авырып китә. Вагалейхи вагалейха Габдуллах ибн Курт. Һәм шушы Хамс дигән, Химс дигән җирлектә Габдуллах ибн Курт дигән кеше хакимлек итә. Ягъни бу кеше патша була, бу җирлекнең патшасы була. Әл-Әзди. Фәләм ягудху. Һәм инде э, бу патша бу сахабаның хәлен белергә килми. Бу бит инде авырып ята. Фәдәхәлә галә Сәүбән раҗулун минәл кәләгиин гаидан. Һәм шул вакыт Сәүбән янына Кәләгиин дигән кавымнан, я инде Кәләгиин дигән җирлектән бер кеше килеп, аның хәлен белергә килә. Фәкалә ләху Сәүбән әтәктүб. Сәүбән бу кешедән сорый, син яза беләсеңме ди? Фәкалә нәгам. Калә уктуб фәкәтәбәл әмира Габдуллаһ ибн Курт. Һәм инде Сәүбән аңа э, әйтеп тора, һәм инде теге кеше яза, Сәүбән пәйгамбәребезнең сахабасы шушы патшага Абдуллах ибн Куртка хат яза. Мин Сәүбән мәүлә Расулилләһи саллаллаһу алейхи ва саллям. Сәүбәннән мәүлә Расулилләһ. Мәүлә Расулилләһ ничек тәрҗемә ителә? Пәйгамбәребез коллык коллыктан азат иткән кеше булган инде. Әйе. Пәйгамбәребез коллыктан азат иткән кеше э, пәйгамбәребез коллыктан азат иткән кешедән, ягъни Сәүбәннән ди. Әмма бәгъд һәм соңыннан فإنه لو كان لموسى وعيسى مولى بخضرتك لعغدته Ягъни бу патшага яза, әгәр синең җирлектә Мусаның, я инде Гыйсаның, Муса һәм Гыйса пәйгамбәргә кадәр булган, пәйгамбәребезгә кадәр булган пәйгамбәрләр, илчеләр. Әгәр аларның шушы ике пәйгамбәрнең Муса һәм Гыйсаның колдан азат ителгән кешеләр булса, син һичшиксез аларның э, килеп хәлләрен белер идең ди. Сумма э, тава әл-китаб ва кала лаху атаблугуху илейяху. Шуннан соң ул бу хатны төрә һәм шушы кешегә әйтә, син моны бу хатны бу патшага җиткерәсеңме ди. Фақала нагам. Фанталака раҗулу бикитабихи фадафаху иля ибн Курт. Һәм бу кеше шушы хатны алып барып теге патшага бирә. Фәләммә караа кама фазиган. Һәм Габдуллах ибн Курт бу патша бу хатны укыганнан соң куркып сикереп тора. Фәкалә нас ма шә'нуху? Хадаса амр. Кешеләр моны күреп әйттеләр, ни булды? Әллә берәр хәл булдымы? Берәр куркыныч хәл булдымы? Фәата Сәүбән хәтта дахаля галәйхи фәгадәху. Һәм бу Сәүбән Э, то есть Абдуллах, э, Абдуллах ибн Курт шунда ук Сәүбән, ягъни пәйгамбәребезнең сахабасына янына килеп, аның хәлен белергә килә. Фәҗәләсә гиндәху сәгатән сумма кам. Һәм күпмедер вакыт утырганнан соң тора. فأخذ ثوبان بردائه وقال اجلس حتى أحدثك حديثا سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Һәм бу кеше, ягъни шушы Җирлекнең патшасы, хакиме китергә җыенгач, Сәүбән аның киеменнән тотып әйтә, утыр, ди. Мин сиңа пәйгамбәребезнең бер хәдисен җиткергәнчегә кадәр утыр, ди. Сәмигътуху якул ла ядхуланна аль-җанната мин уммати сабгуна алфан или алифан. Әйтә, мин ди Аллаһның илчесенең болай дип әйткәнен ишеттем. Җәннәткә 70 мең кеше керәчәк. Лә хисабә галәйһим. Аларга бернинди дә хисап булмаячак. Вә лә газап. Һәм алар газапка да дучар ителмәячәкләр. Мәга кулли әлфин сәбгуна әлфән. Һәм һәрбер мең кеше белән тагын 70 мең кеше керәчәк. Һәм тагын мең кеше белән 70 мең кеше керәчәк. Бу хәдистә авыру кешенең хәлен белеп бару, ягъни барып хәлен белү. Безнең башка хәдистә килде, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, әгәр берәр кеше авыру кардәшенең хәлен белергә иртә белән бара икән, көндез бара икән, кичкә кадәр аңа күпме фәрештә аның өчен салават әйтәләр, дога кылалар? 70 мең фәрештә. Әгәр кич белән бара икән, таң атканчыга кадәр 70 мең фәрештә шушы кеше өчен дога кыла, ягъни шушы кешегә салават әйтә. Шулай ук пәйгамбәребезнең э, сахабәләренең фазыйләте, ягъни пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям сахабасы авырып авыруын белгәч, Бу патша шунда ук сикереп торып, аның хәлен белергә бара. Ә без бүген э, без бүген пәйгамбәребезнең безнең ягъни безнең арада бүген бар шундый кешеләр пәйгамбәребезнең сахабәләрен сүгәләр. Э, Аузубилла. Шулай ук динне тарату, динне тарату. Ягъни бу пәйгамбәребезнең сахабәсе э, хәтта шушы патша килгәч тә аңа бер хәдис җиткерә. Шуңа күрә безгә бүген, әгәр без Аллаһның диненнән нидер ишеттек икән, безгә аны шунда ук җиткерә кирәк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Бәллигу минни хәтта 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 ая. Миннән бер аят булса да җиткерегез. Шуңа күрә, әгәр берәр пәйгамбәребездән берәр хадис, ягъни Аллаһның берәр аяты, ягъни диннән ниндер яңа бер нәрсә ишеттек икән, без аны шунда ук үзебезнең иң беренче туганнарыбызга, гаиләләребезгә һәм инде башка кешеләргә җиткерергә тиешбез. Шулай ук яхшы гамәлләргә ашкыну. Яхшы гамәлләргә ашкыну. Кыямәт көнендә булыр шундый кешеләр 70 мең кеше һәм хәтта шушы 70 мең кеше белән һәрберсе белән тагын бер 70. Һәм алар җәннәткә бер хисапсыз керәчәкләр. Ягъни алардан бер нәрсә сорамаячаклар. Э, чөнки булыр шундый кешеләр, кемнәр хисапны, әле хисап итү генә түгел, хисапны көтеп торачаклар. Кемнәрдер мең ел көтәчәкләр. Хәтта булыр шундый кешеләр 50 мең ел кыямәт көндә үзләренә хисап көтеп торачаклар. Кайчан мине Аллаһ субхана тәгалә хисаплар икән дип. Ягъни, нәрсә эшләдең? Кая бардың? Ни сөйләдең? Шушы акчаны кая түктең? Менә сиңа Аллаһ Тәгалә сәламәтлек бирде, син аны кая фарыз иттең шул сәламәтлегеңне? Шушы аякларың белән кая бардың? Шушы телең белән ни сөйләдең? Э, мәсәлән, Аллаһ сине мәсәлән, гомрага, гомра кылырга җибәрде. Анда нәрсә эшләдең? Нигә шул вакытны сарыф иттең? Ягъни кеше һәрбер гамәле өчен Аллаһ каршында соралачак. Әле ир кешеләр үзләренең гамәлләре өчен түгел, үзләренең гаиләсе өчен соралачаклар, үзләренең хатыннары өчен, балалары өчен кая бардылар алар, нәрсә сөйләштеләр алар, нәрсә карадылар алар. Ләкин булыр шундый кешеләр 70 мең кеше һәм алар белән тагын 70, алар бер хисапсыз җәннәткә керәчәкләр. Иң башында. Һәм инде шуңа күрә безгә шушы дөньяда шушы кешеләрнең дәрәҗәсенә ирешер өчен нәрсә эшләргә кирәк? Нәрсә эшләргә кирәк? Яхшы гамәлләргә ашкынырга кирәк. Аллаһ Субхану тәгалә Коръән Коръәндә әйтә: "Васаригу иля магфиратин э, васаригу иля магфиратин ва җәннәтин гардуха самавату вал ард." Аллаһның гафуына һәм җәннәткә ашкыныгыз ди. Шуңа күрә, әгәр бүген безгә Аллаһ Субхану тәгалә саулык, сәламәтлек бирде икән, э, вакыт бирде икән гыйбадәт кылырга, һәрбер буш вакытыбызны, һәрбер сәламәтлегебезне гыйбадәткә тапшырак. Кемнең күпме гомерең калган, аны Аллаһ Тәгалә генә белә. Бүген вакыт бар, иртәгә вакыт юк. Бүген сәламәтлек бар, э, иртәгә сәламәтлек юк. Шуңа күрә Аллаһ Субхану тәгаләдән сорыйбыз, безне һәм шушы дәресләрне тыңлаучыларны барыбызны да шушы җәннәткә бер хисапсыз керүче 70 э, мең кешедән итсә иде. Һәм инде шушы яхшы гамәлләргә ашкынуга, яхшы гамәлләргә ашкынуга бу дөньяда нинди мисал китереп була? Мәсәлән, э, әйтәләр, менә хәзер шундый-шундый җирдә сиңа шундый-шундый э, йортта нәрсә телисең, шул әзерләнеп куелган. Нәрсә телисең, шул әзерләнеп куелган. Күпме ризык ашсың килә, анда ризык бар. Нинди зиннәт телисең, анда бөтен зиннәт бар. Анда бернинди кайгы да юк. Менә хәзер сиңа шушындый, шушы машинага утырырга да 5 минутта син шунда буласың. Я инде икенче кешегә әйттеләр, юк, менә хәзер э, син э, шушы йортка барыр өчен сиңа икенче машинага утырсаң, сине анда кыйнаячаклар, сине анда талаячаклар, сине анда 20 ел тотачаклар. Шуннан соң гына бәлки син шушы урынга ирешерсең дип. Һәм инде шуңа күрә бүген Аллаһ Субхану тәгалә безгә үзенең җәннәтенә ирешер өчен барлык сәбәпләрне бирде. Коръән иңдерде, үзенең илчесен җибәрде. Безгә вакыт бирде, сәламәтлек, акыл бирде. Һәм инде кеше әгәр бүген шушы үзе Аллаһ биргән сәбәпләрне кулланмый икән, кем гаепле моның өчен? Кем гаепле? Кеше бар тик үзе генә гаепле. Кеше бар тик үзе генә гаепле. Шуңа күрә без бүген һәрбер мизгелне, һәрбер вакытны, менә безнең бар дарурият, ягъни безнең менә көнлек безгә кирәкле нәрсә, үзебез ашар өчен, урама киеп, киеп чыгарга, бер кием кияр өчен күпме кирәк безгә, шуны эшләгәннән соң калган вакытыбызны без кая сарыф итәргә тиешбез? Аллаһның рәхмәтенә ирешергә. Аллаһның рәхмәтенә ирешергә, ягъни Аллаһның җәннәтенә ирешергә. Аллаһу әгъләм.